25 август көнне шәһәребездә тагын бер зур төзелешкә старт бирделәр. Мамадыш-Кукмара автомобиль юлына параллель булып, яңа газ үткәргеч трасса төзелә башлады. Ул Малмышка авылына борылыш янәшәсендәге гамәлдә булган газ линиясеннән Төньяк бистәсендәге яңа микрорайонга кадәр сузылачак. Әлеге территориядәге җир участоклары Россия хөкүмәте карары белән күп балалы гаиләләргә бирелгән иде. Аларга зәңгәр ягулык үткәрү белән СГСК Казан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте коллективы шөгыльләнә. 25 августа эшли башладык без. Экскаватор белән менә плодородный слойны сыймайта башладык. Шириной 6 метр, глубина 30 метров. Бүгенге көндә плодородный слойны сыймайтып бетереп, уже траншея казылды. 3 километр 700. Высокое давление менә. Материаллар белән юк, напрямую заводтан кайта безгә 160 вот высокое давление менә инде безнең булачак. Яңа трассаның гомуми озынлыгы 21,16 км озынлыкта булачак. Аның 5,17 чакрымы югары басымлы газ үткәргеч. Хәзерге көндә нәкъ менә шушы участокта эш бара. ГРПдан соң газның басымы киметелеп, урамнар шелтәренә сузылачак. Төзүчеләр зәңгәр ягулык узучы трассаны калын стеналы 160-лы полиэтилен турбадан эшли. Аларның һәр кайсы 13 метр озынлыкта. Кирәкле участокларга үз төягеш ярдәмендә күчереп бирделәр. Төзелеш материалларын җирдән өстерәп йөртү катгый тыела. Газ линиясе үтә торган юлны экскаватор ярдәмендә 6 метр киңлектә һәм 30 см тирәнлектә өске катлама алына, шуннан соң траншея казырга керешәләр. Эшләргә тырышабыз инде, эш җиңелдән бармый, потому что монда почва бик каты, ташлы, но тырышабыз эшләргә. Без чтоб срокларга җитешер өчен 2 сутка эшләп барабыз инде, 2 смена эшләп барабыз дөресрәге. Яңа магистраль сүгә 10 кешедән торган бригада җәлеп ителгән. Әлеге участокта 4 берәмлек техника эшли кирәк булганда, субподрядчы оешмалар транспорты да җәлеп ителә. Линия төзелеше кышкы айларда да алып барылачак. Объектны кулланышка тапшыру срогы 2021 елның 25 сентябре.